Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Хорошая очень победа, большие молодцы. Район башлыгының чираттагы эфиры узды. Спасибо вам, что не нарушаете правила перевозки людей в транспортных средствах. Җәйге каникуллар алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен искәртә. Это были вообще неописуемые эмоции, для спортсмена это очень важно. Әлмәт спортчылары калабыздан яклый. Соңгы кыңгырау шыңлады, әмма алда укучыларны мөһим бер этап көтә. Ул да булса, бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, һөнәр үзләштерү өчен уку йортлары сайлау. Район башлыгы Тимур Нугмановның традицион туры эфирда шуннан башланды. 2022 елда Әлмәт районында 11 сыйныфны 971 кеше тамамлый. Шуларның 958-е БДИ тапшыра. 13 укучы дәүләт чыгарылыш имтиханын тапшырачак. 9 сыйныфны тамамланучылар саны 2083. Аларда имтихан тотачак. Тимур Нугманов укучыларны тормыштагы беренче зур этап тамамлану белән тәбрик итте. Имтиханнарын уңышлы тапшыруларын теләде. Моннан тыш ул 25 номерлы мәктәпне һәм Елхова мәктәбен, 51, 53 һәм 62 номерлы балалар бакчасын, Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклап калуга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыру буенча республика конкурсына җиңү белән тәбрикләде. Хорошая очень победа, большие молодцы и так держать. Әлмәттә Римера Алнас базасында машина төзелеше комплексы предприятиеләренең һәм оешмаларның яшь белгечләре арасында 2нче Бөтен Россия һөнәри осталык конкурсы старт ала. Ул 28 майга кадәр дәвам итәчәк. Конкурста 11 сәнгать предприятиесеннән 40тан артык яшь профессионал катнашачак. Ярышлар нәтиҗәсендә җиңүчеләр 7 номинация буенча билгеләнәчәк. Вообще для города, для нашего, это крайне важно, когда на нашей площадке собираются молодые профессионалы машиностроения. Город у нас, где присутствует машиностроение, это для нас очень важный кадровый вопрос и, конечно же, повышение квалификации наших сотрудников. И эту тему мы вместе с Римерой дальше будем, надеюсь, продолжать. И, конечно же, надеюсь, что конкурс пройдет на высочайшем уровне, как и в прошлом году. И действительно ребята получат максимум эмоций, позитива, новых навыков, знаний и сильнейшие, конечно же, победят. 29 майда исә Кызгылт сары йөгереш гомум шәһәр җиңел атлетика бәйрәме узачак. Бу масса күләм спорт чарасы. Аның кысаларында Әлмәт муниципаль районының гомуми белем бирү мәктәпләре, югары уку йортлары, предприятиеләре һәм учрежденияләр арасында җиңел атлетика эстафеталарында ярышлар узачак. Шулай ук 100 метрлы дистанциядә иң көчле спринтлар старт алачак. Бу хакта тулырак физик культура, спорт һәм туризм идарәсе башлыгы Дмитрий Бакалдин сөйләде. Моннан тыш эфир кунагы буларак IT эшмәкәр үсеш территориясе үзәгенә нигез салучы Ринат Сабиров та чыгыш ясады. 51 номинант, 21 җиңүче, 60 минутлык бәйрәм. Буларның барысы да Ознакайда узган Шулпан 2022 смотр конкурсында җиңүчеләрне хөрмәтләү чарасында күрергә була иде. Укуда, спортта һәм башка юнәлешләр буенча югары күрсәткечләргә ирешкән балаларны уку елы ахырында бүләкләү районда матур гадәткә әверелде. Шәһәрнең мәдәният йортында узган тантаналы чараны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Монда күркәм чара районда инде 26-нчы тапкырын үткәрелә. Бүген исә 17 номинациядә бүләкләүләр булачак. Исеме дә җисеменә туры килә. Шулпан күк йөзендә иң беренче булып балкып, таң атканчы янып торучы иң якты йолдыз. Балалар, мен сезне чын күңелемнән шушындай бәйрәм белән котлыйм. Чыннан да бу бик зур бәйрәм. Аның иштәлеге мәгънәсе бәйрәм. Мәгънәсе зур аның. Чыннан да менә шушы залда, шушы сәхнәдә насызлар чәйдіп китте. Бірінші тапкыр басып тұрды өзіміздің бірінші президентіміз Минтимир Шәрипович. Әлеге конкурска быел 112 гариза бирелгән булган. Шуларның иң-иңнәре бүгенге сәхнә түрендә. Араларында иң яхшы шәһәр мәктәбе укучысы, иң яхшы авыл мәктәбе укучысы, яшь музыкант, йолдыз номинациясында җиңүчеләр бар. Рафаэль Фатович, назовите, пожалуйста, имена победителей. Лауреат, группа «Эко-лидер», среднеобразовательной школы села Мальбагуш, дипломанты школьное лесничество «Зеленая планета», школы номер 3 поселка Актюбинский, Саберзянов Камиль, 9 класс, школы номер 2 поселка Актюбинский. Лауреатларга статуэтка, диплом, акчалата бүләк. Дипломантларга диплом һәм акчалата бүләкләр тапшырылды.
Бүләкләүчегә укучылар кулы белән эшләнгән бүләк һәм рәхмәт хатлары бирелде. Мин юный правовед номинациясында җиңүче булдым. 9 класстан бирле историядән олимпиадаларда Ознакай районында җиңүче булдым һәм 10-11 класста Казанга барып всероссийский олимпиада яздым. Аннарысын төрле юрист көненә билгеләнгән сочинениялар язып, сертификатлар алдым. Аннарысын үземдә бу елны ЕГЭ бирәм һәм шунда история общества бирәм һәм үземдә юриспруденция ягына китергә дип уйлыйдым. Шара сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүче балаларның күңелле чыгышлары белән үрелеп барылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жәйге каникуллар укучылар өчен көтеп алынган вакыт. Балалар күп вакытны урамда шул исәптән юлда да үткәрәләр. Тик куркынычсызлык турында да онытмаска кирәк. Жәйге каникуллар вакытында юл транспорт һәлакәтләрен кисәтү максатыннан ЮХИД инспекторлары ярдәмчеләр белән шәһәр урамнарына чыктылар. Спасибо вам, что не нарушаете правила перевозки людей в транспортных средствах. Тирәк балалар бакчасының яшь инспекторлары өлкәннәр белән бергә җәйге каникуллар алдыннан юл хәрәкәтендә катнашучыларга юлда үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында сөйләр өчен игътибар балалар акциясе уздырды. Аның кысаларында балалар үзләрен журналистлар ролендә сынап карадылар һәм машина йөртүчеләр белән юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү турында әңгәмә үткәрделәр. Использовали детское удерживающее устройство, да? Использовали также ремень безопасности, всегда пристегивали. Спасибо, что приняли участие в нашем интервью. Жар птица балалар бакчасының тәрбиячеләре һәм тәрбияләнүчеләре юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә чакыручы флешмоб һәм шигырьләр әзерләгән иделәр. На дорогах будет классно, если ездить безопасно. Ремешок свой пристегни, всем счастливого пути. Акциядән соң юл хәрәкәте иминлеге һәм ЮХИД хезмәткәрләре 2 күп балалы гаиләгә яңа балалар өчен махсус утыргычлар тапшырды. Эта акция очень важна для профилактики безопасного движения. Бу акция юлларда куркынычсыз хәрәкәтне профилактикалау өчен мөһим. Biz барлык шәһәр халкын балаларны автотранспортта йөртү кагыйдәләрен үтәүләренә чакырабыз. Соблюдали все правила перевозки детей в автотранспорте. Уважаемые родители, помните, ребенок учится законам дорог, беря пример взрослых, из членов семьи и других взрослых. Особенно пример папы и мамы учит дисциплинированному поведению на дороге не только вашего ребенка, но и других родителей. Берегите ребенка и все начинайте с себя. ЮХИД хезмәткәрләре автомобильчеләрне дә ишек алды парк, скверлар, балалар учреждениелары янында хәрәкәт иткәндә игътибарлы булырга өндиләр. Шуны истә тотарга кирәк. Теләсә кайсы вакытта транспорт чарасы алдыннан бала йөгереп чыгарга мөмкин. Моның өчен алар внимание водитель акциясе уздырдылар. В рамках этой акции было привлечено внимание. Акция кысаларында машина йөртүчеләрнең игътибарын юл хәрәкәтендә яшь катнашучыларның тормышын саклау проблемасы җәлеп ителде. Тизлек режимын үтәү аларны бары тик балалар өчен махсус җайланмаларда гына йөртүләре турында искә төшерделәр. Только в детских удерживающих устройствах. Олия Байрамалова, Анастасия Тимакова, Ойдар Кабиров, Марат Халиуллин. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Советлар Союзында дөнья күләмендә билгеле булган үз карьерасында бер генә тапкырда җиңелмәгән көрәшче бар. Ул Иван Поддубный. Аны чордашлары Тимер кеше дип атаганнар. Көрәшче истәлегенә агымдагы елның 29 мартында Борцовская лига Поддубного исеме астында көрәшчеләр лигасы оешты. Бу һөнәри көрәшчеләр лигасына дөньяның иң яхшы спортчылары җәлеп ителә. Лиганы булдыру идеясын Россиянең спорт көрәш федерациясе дә хуплый. Беренче турнир 19-20 майда Мәскәүдә үтә. Анда илебезнең иң яхшы көрәшчеләре дә, чит ил спортчылары да катнаша. Әлеге зур ярышларда калабызның данын яклап уңышка ирешүләр турында алдагы материалда. Борцовская лига Поддубного лигасы кысаларында оештырылган ярышларда 1 елы 15 килемдә спортчылар ирекле көрәштә, грек-рим һәм хатын-кызлар көрәшендә, шулай грэпплингта һәм панкратионда көч сынашты. Ярышның хөкемдарлары арасында Әлмәтле Борис Юлтимиров та бар. Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбе спортчылары да әлеге ярышта иң нәтиҗәле көрәшчеләр арасында була. PVL School Иван Поддубныйның мәктәп лигасында ярышның бронза призеры Эвелина Нестерова була. Көмеш медаль иясе грек-рим стиле көрәшчесе Руслан Балтабаев, ә спорт мастер кандидаты Арина Алексеева җиңүче була. Көрәшчеләр күләмендә 14 яшьлек кыз 2,5 ел шөгыльләнә. 2022 ел Арина өчен уңышлы башлана. Ай саен диярлек нәтиҗәле чыгыш ясый. Также со 2 по 4 февраля я выступила в городе Оренбург
Приволжский федеральный округ. Это уже было до 18 лет. 2 февральдан 4 февральга кадәр Оренбургта 18 яшькәчә Иделбуй федераль округы беренчелегендә чыгыш ясап, 2 булдым. Башкортстан кызына җиңелдем. Спорт мастеры кандидатын үтәвемне белмәгән идем. Тренер әйткәч сөендем. Спортчы өчен бу бик мөһим. Тренер сказал на тренировке: вот, ты выполнила кандидат в мастера спорта. Это были вообще неописуемые эмоции. Для спортсмена это очень важно. Ел башыннан Арина 18 яшькәчә Иделбуй федераль округы беренчелегендә 2 була. Аннан 16 яшькәчә Иделбуй федераль округы беренчелегендә катнаша. Мои девочки. Арина Алексеева стала первая, завоевала путевку на Спартакиаду России, который пройдет в Уфе 1 июня. Арина сүзләренчә, ирекле көрәш күпләп физик сыйфатларында, әхлакыйларына да өсти, ихтыяр көчен, лидер сыйфатларын үстерә, характерны ныгыта һәм чыдамлыкны арттыра. Апрель азагында Арина Россия беренчелегендә бронза призер булган иде. Это вообще непреодолимые эмоции. Әйтте бетергесез, келәмнән чыгасың, бөтенесе сине алкышлый, кочаклый, әле дә ышанып бетеп булмый ил күләмендә бронза алуыма. Верится, что стала бронзовой призеркой. Шушы җиңү өчен көрәшче кызны республикабызның спорт көрәш федерациясе президенты бүләкләде. Арина 21 мәктәптә укый. Көрәштән тышта яраткан шөгыльләре бар икән. Я люблю кататься на велосипеде. Также люблю вечерние прогулки. Хәзер Арина 1 июньдә Уфада узачак Россия спартакиадасына әзерләнә. Ул әлеге ярышларда Татарстан дан яклаучы бердән-бер спортчы булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.